Сәяси яктан караганда Алтын Урда бит инде ул бер төрле генә кабул ителми, аны төрлечә фикерлиләр, төрле карашлар бар. Менә бу яктан сезнең аргументларыгыз, кыйблагыгыз нинди? Безнең өчен Алтын Урда дәүләте төрки мөселман дөньясының нәкъ менә төркилекне эшенә алып чәчәк аткан, төрки цивилизацияның чәчәк аткан дәвре. Икенче бер моментына без игътибар итәбез, нәкъ Алтын Урдада урта гасыр татар милләте барлыкка килә. Политоним буларак, соңыннан әлбәттә этноска әйләнә. Ул безнең милләтебезнең менә төркле тамырлардан, төрки кабиләләр нигезендә бер милләт буларак формалашкан вакытта. Аннан соң әлбәттә анда безнең сәяси тарихыбыз да шуннан ук. Династия, шул ук династия татар ханлыкларында дәвам итә. Шул ук безнең ханнарыбыз дигән, шул ук безнең менә без дә бит хәзер карыйбыз, менә үзебезнең нәселне тикшерәбез, служилый татар дибез, монсы дибез. Ул безнең бабайлар бөтенесе шул менә статуста шул Алтын Урда заманыннан дәвам иткән. Әйтик, мәсәлән, бүгенге көндә татарның этнотерриториаль төрле группалары бар. Аларда мәсәлән күбесенең тамырлары шул ук Алтын Урда вакытында куелган. Әйтик, мәсәлән, Төмән татарлар, Темник татарлары диләр, мишәрләр арасында булган. Алар күренә шәһәр, Алтын Урда шәһәр татарлары. Әйтик, мишәр сословиесе бар, ул теге биологик яктан бер бик однородный түгел, төрле ниләрдән формалашкан. Гомумән менә бу группаларны бердәм татар халкы эшеннән аерып, менә монсында мондый процесс булган, монсында мондый процесс булган дип сөйләшү дөрес түгел. Гомумән дөрес түгел. Менә алар күрсәтелә, менә бу служилый диләр. Булар Алтын Урдадан гаскәр буларак, тылмаш буларак кулланылган актив халкы. Теге ясакчы булганнары, җирдә утырганнары, шәһәрдә булганнары, аның яхшылап аңлар өчен, менә рус дәүләте дәврендәгендә аңлар өчен Алтын Урда тарихын, ханлыклар вакытын белмичә аңлап булмый. Димәк, барысы да эзлекле рәвештә тирәннән килә. Әлбәттә.